Xeyirli kеш, barıгызга да hürmetli televizor караучылар. Sizni Soba Dolqunları televideniyesi selamlay. Hem Otna informatsion programmasının bugün 27 fevral Şiratdagi çıgarılışın qararga hem soңгы яңалыклар белән танышырга чакыра. Студияда Гөлназ Гатаулина. Bugün sizning игътибарга. Районыбызның яшь гаиләләренә торак алу өчен сертификатлар тапшырылды. Чит ил студентлары Собада кунакта булды. Теләшедән махсус хәрби операция зонасына Шираттагы гуманитар ярдәм китте. Теләші районы Ашы авылында май чабу бәйрәмен билгеләделәр. Кичә район хакимияте бинасында районыбызның яшь гаиләләренә йорт салу өчен сертификатлар тапшырылды. Республика программасының максатчан ашырылышы турында безнең хәбәрчеләребез материалында. Күп балалар үстерү. Бәхетле һәм рәхәт яшәү өчен һәркемнең үз йорты, үз куышы булырга тиеш. Хөкүмәтебез яшь гаиләләрне тораклы итү өчен төрле программалар булдыра. Мәсәлән, шуларның берсе яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы. Кичә район хакимиятенең кеше залына күп балалы 4 гаилә килде. Аларның күңелләре көр, кәефләре яхшы, йөрәктә дулкынлану хисе дә бар. Нәкъ менә аларга торак төзү өчен бүген сертификатлар тапшырыла, акча бүлеп бирелә. Наил белән Алиса Мирзасалиховлар район үзәгендә йорт салып чыгарга уйлыйлар. 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Бик тә сөенечле. Без күп көттек, ышанмадык моңарчы. Бүген була дигәч, сөенештән йөгерә-йөгерә диярлек килдек шунда, бик шатланып. Рәхмәт хөкүмәтебезгә. Валла бирсә безнең планнарыбызда инде иләребезне җиткереп чыгарга. Менә 3 балабыз белән сертификатны алырга килдек. Олы балабызга 8, икенчесенә 6 тула. Üçüncü balabızga 6 ay була 2 март көнне. Biz бик көттек, бик сөенечле халәттә бүген көндә. Шушы сертификатларны исән-сау үзебезнең булачак нигезебезгә, өебезне җитештереп чыгарга кулланырбыз дип уйлап торабыз. Хөкүмәтебезгә һәм район хуҗаларыбызга бик зур рәхмәт. Залда утыручы бу гаиләләр бүген иң бәхетлеләр. Балалары исән-сау, үзләре җиң сызганып йорт төзибез, үз яшәү учагыбыз була дип сөенәләр. Инзилә белән Динар Нәҗметдиновлар белән танышабыз. Алар 4 бала тәрбиялиләр. Сертификат алырга бөтен гаиләләре белән килгәннәр. Самира, Амилия, Амина, Хаятларга бик тиздән тагын бер туган килеп өстәләчәк. Рәхмәт әберләргә, барлык администрация кешеләренә булышканга, иткәнгә, мондай бер күрсәткәнгә. Алла бирсә. Хәзер сез менә нинди җирдә тора идегез әле? Ну, Собада әниләрнең өендә дисәк була инде. Әниләр өендә яшәү рәхәт булса да, үз өең, үз киең дигәндәй, 4 балага гомер биргән Инзилә белән Динарга 5нче балаларын исән-сау алып кайтарга язсын. Альбина белән Әлфис Хәсәновлар үзләренең алдагы гомерләрен Икебасуарташ авылында, үз өйләрендә яшәп үткәрәчәкләр. Гаиләдә тәгәрәшеп 3 кыз үсә. Хөкүмәт биргән мөмкинлектән файдалана алуларына 1000 шөкер итә алар. Акчасына, Алла бирсә, авылыбызда исаларга дип планлаштырабыз. Альбина нәрсә уйлый икән? Бик зур рәхмәт җитәкчеләребезгә. Без бу сертификатны бик көттек. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Югары Шытсу авылында яшәүче, балалар бакчасында пешекче булып эшләүче Гөлнар Мәхмүтова 3 бала әнисе. Улы 2 кызы белән бергә ул аерым иркен якты йортта яшәргә планлаштыра. Ә уй-хыяллар хөкүмәт программасы белән чынга аша. Туганнар, дуслар белән шушы өйне башкарып чыгарга исәплибез, Алла бирсә. Район җитәкчеләренә дә бик зур рәхмәт. Мин әнине бик яратам. Шушы тантаналы рәвештә матур иттереп кенә шушы таныклы яшь гаиләләргә, күп балалы гаиләләргә таныклыклар тапшырып киттек. Булар инде бу таныклыкны шушы йорт шартларын яхшыртырга бирелә. Алла бирсә, бөтенесенә дә ышанып калабыз, дөрес иттереп файдаланып, тиешле күләмдә үзләренә ошаган йортларны булдырып, я фатир алырга мөмкинчелек бирелә инде, фатирларын булдырып, киләчәктә дә матур иттереп гомерләрен корып, тормышларын яхшыртырга инде бөтен теләгебез балалар санында әле моның белән генә чикләнеп калмаслар. Тагын да сабыйлар туып, безне куанычлы хәбәрләр китерделәр дип ышанып калабыз. Аларга бик зур рәхмәт. Тырыштылар, документларын тәртипкә китерүдә дә менә безгә тыгыз элемтәдә исполком белән булып, бергә шушы юлларны үттек без. Инде бүгенге көне инде шуның эшнең нәтиҗәсе
киләчәгебез якты булып, дөньяларыбыз тыныч булып, матур иттереп, гөрләшеп, матур иттереп яшәргә ясын шушы менә салынасы йортларында, алынасы фатирларында һәр инде күп нәрсә үзләреннән тора. Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча бүлекчәсе Соба районара клиентлар хезмәтендә бу атнада узган 2025 елга йомгак ясалып, агымдагы елга бурычлар куелды. Еллык хисапка багышланган җыелышта Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча социаль түләүләр билгеләү идарәсе җитәкчесе Ирек Хабибуллин, Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов, аның урынбасары Ирек Гарипов һәм районның клиентлар хезмәте белән тыгыз элемтәдә эшләүче оешма вәкилләре, коллектив хезмәткәрләре катнашты. Иң элек клиентлар хезмәте җитәкчесе Марат Мөхтәсимов хисап докладында оешманың узган елгы эшчәнлеге нәтиҗәләре белән таныштырды. Бүгенге көндә Соба районы буенча 9856 кеше пенсия ала. 1644 хезмәт эшчәнлекләрен дәвам итә. 2025 елда уртача иминiyet пенсиясе 21257 сум булган, агымдагы елда пенсияның уртача күләме 22784 сум тәшкил итә. Картлык буенча пенсия суммасы 2026 елда 24393 сум. В 2025 году единое пособие составляло 14621 рубль на ребенка и для женщин, рождающих ребенка 16430 рублей. В текущем году вступил в силу закон изменения. В текущем году вступили в силу изменения правил назначения пособия, направленные на повышение адресности и стимулирование трудовой занятости. Теперь у каждого трудоспособного члена семьи доход за предыдущий год должен быть не меньше 8 МРОТ. Минимальный размер оплаты труда в 2026 году составил 27 023 рубля. Соответственно, доход должен быть не менее 216 700 рублей. Изменяется и подход в учете алиментов. В феврале семьи получат выплаты в новых размерах. В 2025 году приняты важные законодательные меры, направленные на повышение благосостояния семьи с детьми. Введена так называемая налоговая семейная выплата. Право на нее получают семьи с 2 и более детьми, где средний доход на члена семьи за предыдущий год оказался меньше 1,5 прожиточных минимумов в регионе. Шулай ук 2025 ел нәтиҗәләре буенча пенсия билгеләү, 6 номерлы пенсияләр һәм социаль түләүләр, ана капиталын билгеләү бүлекләре җитәкчеләре, Соба районы пенсионерлар берләшмәсенең җирле бүлекчәсе рәисе хисаплары тыңланды. Пенсия билгеләү бүлеге Луганск Халык Республикасы социаль фондына Луганск өлкәсе Алчевск шәһәрендә яшәүче гражданнар өчен пенсияны тикшерүдә практик ярдәм күрсәтә. Соба районы клиентларга хезмәт күрсәтү бүлеге Алчевскта пенсия алган 1434 гражданның кәгазь эшләрен алып бара. 6 номерлы пенсияләр һәм социаль түләүләр бүлеге Орча, Әтнә, Балтач, Кукмара, Теләче, Балык бистәсе, Соба районнарында хезмәт күрсәтә. Бу районнарга пенсионерларның гомуми саны 67771 кеше. Пенсияләрен банк картасы белән алучылар саны буенча Соба лидерлар рәтендә. Пенсионерлар берлеге эшчәнлеге 3нче яшь университеты социаль әһәмиятле проектны гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның кысаларында пенсионерларны компьютер грамоталылыгына өйрәтү, аларның ялларын оештыру, үзара аралашу мөмкинлекләрен булдыру үзенең асылын югалтмый. Мен дә үзебезнең районыбызның пенсионерлар белән горурланам, чөнки безнең кайсы өлкәнлеген алма, ул мәдәният исме, спорт исме, безнең район пенсионерлар һәр вакытта алдан урыннарда баралар. Бүген дә әйтеп киттем мин аны. Инде спорт буенча менә узган елда безнең районнан республика конкурсында җиңеп, аннары Россия күләмендә дә катнашучы пенсионерларыбыз булды бит. Мен Авшаш кышакны әйтеп киттем инде мин. Анда безнең Әхметов Азат, Файзов Хамид кебек шахмат яратучылар, аларның һәр ел сайын катнашып республика күләмендә, Россия күләмендә катнаша. Бу компьютер буенча без ел сайын күбрәк кеше тартырга тырышабыз. Мисал авыррак. Чөнки кайбер пенсионерлар белән сөйләшәм дә мин үзем дә инде урамда да өйләренә дә кереп йөрим инде, әйдәгез компьютерга өйрәнегез дип инде, хәзер миңа нәрсәгә инде ул, безгә телевизор бар, телевизордан карап утырсак шул җитә инде дигән әйтүчеләр дә бар. Була кызыксынучылар да, кызыксынучылар да күп. Менә быел тагын 10 кеше язылган, алар укып чыктылар. Бу безнең иҗат үзәгендә үткәрелде бит инде. Менә 2нче елга тагын да күбрәк булмас икән дип ышанып калабыз компьютерны. Хәзер бит бөтенесе автоматика дибез. Автоматизация дип атала бит. Шуңа күрә пенсия алуларда, пенсияларны күчерүләр бөтенесе хәзер барып түгел, телефон аша гына. Менә шуңа күрә мин аларга әйтәм инде, сезгә өйрәнергә кирәк. Киләчәктә шушындый заманага күчәбез дип.
Чарада катнашкан Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча социаль түләүләр билгеләү идарәсе җитәкчесе Ирек Хабибуллин алда көтелгән яңалыкларга тукталды. Шуларның берсе гаиләләрнең фиктив аерылышу рәсмиләштерүе һәм аларга карата түләүләр тәртибен үзгәртүгә бәйле иде. Хатыңыз гариза бергәндә, иротында гариза бергәндә балаларга статусы разведен булса, біз обращаем внимание алиментларга. Нинди алимент түләнә. Кешенең алименты судебное решение буенча мөмкин буларга, может быть, аннары постановление службы судебных приставов, может быть, нотариальное соглашение буларга мөмкин, либо просто нотариальное обязательство не оформлено. Судебное решение и судебное решение булганда, служба судебных приставов булганда, без алабыз аны межведомственное информационное взаимодействие безгә суммасы килә. Ниндәй размер алиментов взыскать ителгән, шул периодында 12 айда. Шуны без кушабыз да инде определяем право на меры социальной поддержки. Нотариальное соглашение булса, либо не оформлено булса, без исходим бүгенге көнгә из размера, минимального размера оплаты труда, ул 1/2, 1/3, либо 1/4. Беренче мардан ул үзгәрә, без уже будем расчет брать не минимальный размер оплаты труда, а исходя из номинальной средней заработной платы по субъекту. Если минимальный размер оплаты труда 27 903 рубля болса, инде 27 900, то номинальная заработная плата в целом по республике Татарстан 75 564 сум. Күрәсен инде үзгәреш инде, шуңа 1/2, 1/3, 1/4 алганда сумма күпкә артып була. Шул сумма алиментны без менять итсәк инде, если это не оформлено юридически, то право семьи может и не возникнуть берлән пособиегә. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов Саба районара клиентлар хезмәтенә башкарган эшләре өчен рәхмәт белдереп, киләчәктә дә яңалыкларны үзләштереп, халык белән яхшы мөгамәләне саклап, эш итәргә чакырды. Чараның ахырында хезмәт алдынгыларына бүләкләр тапшырылды. Шушы көннәрдә Саба районы махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган тагын 2 райондашыбыз белән хушлашты. Икесе дә Шәмәрдән егетләре Емельянов Рафаэль Марат улы һәм Юсупов Илшат Шамил улы. Киләсе язмабыз. Тумышы белән Кырбаштан булган Рафаэль Марат улы Емельяновны Шәмәрдән дә яхшы беләләр. Мәктәп елларында яшүсмер һәм тормыш юлын узганда шактый күп дуслар таба ул үзенә. Бик эшчән, тәртипле, намуслы егет була. Украинада махсус хәрби операция башлангач, ул үзе теләп сугышка китә. Ил алдындагы хәрби бурычын намус белән үти һәм исән имин кайта. Барыбер дә сугышчан дуслары янына ашкынып тора ул. Узган елның көзендә кабат контракт төзеп, анда калган иптәшләре янына китә. Бу юлы бер кемгә дә бер нәрсә дә әйтми. Украинага барып җиткәч кенә, мине югалтмагыз, мин үзебезнекеләр янына килеп җиттем диеп хәбәр сала гаиләсенә. Сугыш. Ул искиткеч куркыныч, канлы, дәһшәтле һәм мәкерле. Һич уйламаганда ул сине көл итә, юк итә. Язмышы шулай булгандыр. 7 февральдә душман белән бәрелештә рядовой Рафаэль Емельянов батырларча һәлак була. Шәмәрдәннең тагын бер батыр каһарман егете арабыздан китеп барды. Аны шушы атнада яу кырыннан Шәмәрдәнгә алып кайттылар. Рафаэльне соңгы юлга озатырга йөзләрчә кеше килде. Түбән Кама, Чаллы, Сарман, Ширмешән, Казан, республиканың төрле төбәкләреннән якын дуслары җыелды. Һәрберсе Рафаны, аның сугышчан позывное шулай була, тирән ихтирам белән искә алып сөйләделәр. Батыр егетне озатырга Россия Федерациясы салым инспекциясының Татарстан Республикасы җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закировлар килде. Аларның һәммәсе бу аяусыз сугышта һәлак булган Рафаэль Марат улының фронтта күрсәткән батырлыгы хакында сөйләделәр. Рафаэльнең яраткан хатыны, 2 кызы, әтисе Марат абый калды. Аларның авыр кайгысын уртаклашабыз. Рафаэль Емельяновны үз дине йоласы буенча Кырбаш авылы зиратына җирләделәр. Урының җәннәттә булсын, батыр егет. 26 февраль көнне Шәмәрдән авылында тагын бер асыл егетебез Юсупов Илшат Шамил улы белән хушлаштык. Илшат Шәмәрдән егете. Аның әти-әнисе туганнары шушында яши. Ә үзе гаиләсе белән Питрәш районында гомер кичергән. Украинада бара торган махсус хәрби операциягә Илшат үзе контракт төзеп киткән. Сугыш аяусыз. Илшат Юсупов илебез алдындагы бурычын үтәгәндә һәлак була. Батыр егетне соңгы юлга озатырга Татарстан Республикасындагы кеше хукукларын
яклау аппараты вәкиле Рәсим Яруллин, Питрәш муниципаль районының аппарат җитәкчесе Руслан Вәлиуллин, Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, хәрби комиссар Фәнис Закиров һәм башкалар килгән иде. Һәркем матәм мәрсиясендә Илшат Юсуповның гадел, тырыш, булдыклы, илне, туганнарны яратып яшәү хакында сөйләделәр. Батыр егетне 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Илебез халыклары матур, тыныч, рәхәт, имин яшәсен өчен яу кырында башларын салган батыр егетләребезнең исемен онытмабыз. Теманы дәвам итеп. Махсус хәрби операциядә булган якташ солдатларга ярдәм әзерләү һәм аны илтеп тапшыру тыл хезмәтчәннәренең олы бурычы. 21 февраль көнне Теләчедән солдатларыбызга чираттагы гуманитар ярдәм китте. Украинада барган хәрби хәрәкәтләр бар халыкны берләштерде. Олысы, кечесе, яше, карты бердәм булып сугыш кырындагы егетләребезгә көндәлек кирәк-яракларны туплый. Берничә район, шәһәрләр берләшеп гуманитар йөк илтүне оештыра. Теләче, Саба халкы һәрвакыт үзара хәбәрләшеп, ярдәмләшеп эш итә. Соңгы гуманитар йөк тияүдә дә халык бердәм катнашты. Биредә бик күп күләмдә төзелеш материаллары, көрәкләр, машина тәгәрмәчләре, генераторлар, автоном җылыткычлар, суыткыч, газ плитәләре, 70тән артык маскировка шелтәрләре, башка кирәк-яраклар белән тутырылган исемле бокслар, җылы киемнәр, алмаш өс-башлар, урын-җир, киптерелгән ашлар, чәйләр, җиләк-җимешләр, бәйрәм күчтәнәчләре, төрле ризык, саны билгеле булмаганча бик күп кирәкле ярдәм чаралары йөк машиналарына тутырылды. Гомумән, Теләче мәдәният йортында урнашкан солдатка аш Теләче штабы әнә шундый кирәкле әйберләрдән бер кайчан бушап тормый. Районның төрле авыл җирлекләреннән, оешмалардан, аерым кешеләрдән ярдәм чаралары килеп тора. Мәктәп укучылары һәр даим булыша, солдатларга хатлар язалар, кул эшләре ясап җибәрәләр. Бу юлы солдатларыбызга 2 питбайк, 3 машина, 1 квадроциклда әзерләп җибәрделәр. Соңгысы Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Кәлимуллинның бүләге. Ул бу соңгы йөкне озатырга Теләчегә шәхсән үзе дә кайтты. Барлык йөк машиналарын тутырып бетергәч, Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин бирегә җыелган халык алдында чыгыш ясады. Волонтерларга ярдәм кулы сузган һәркемгә рәхмәт сүзләре җиткерде. Йөкне алып китәчәк егетләрнең исән-сау йөреп кайтуларын теләде. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле безнең волонтерларыбыз, хөрмәтле Рөстәм Вәлиуллович, безнең шулай безнең арага әле иртәнге йөртәгенә кайтып төште диде әле генә. Ришат Ахмедҗанов безнең махсус хәрби операциядагы егетебез. Инде безнең алда ватанны саклаучылар көне иң беренче чиратта шушы бәйрәм белән барлык райондашларыбызны тәбриклисе килә. Иң мөһимендә бүген менә иртәгә махсус хәрби операция башланганга 4 ел шулай бит. Иң мөһиме быелгысы елда шушы махсус хәрби операция бетеп, егетләребез безнең арага исән-сау әйләнеп кайтуларын телисе килә. Бүген менә шушы ватанны саклаучылар көн алдыннан инде безнең волонтерларыбыз юлга кузгала. Бик зур рәхмәт барлык райондашларыбызга, якташларга һәм һәрбер катнашкан бүгенге менә шушы гуманитар ярдәмне әзерләүдә катнашкан кешеләргә, эшмәкәрләр, үзебезнең менә Рөстәм Вәлиулловичка, үзенең ярдәмчеләре белән, эшмәкәрләре белән. Әлбәттә, барсы дагын бу әзерләнгән әйберләр, машинасы да, квадроциклы да, шулай бит генераторы да, инде җылы безнең шушы киемнәр дәгән, апалар пешергән ашлар дагын шулай бит күңел җылысы биреп, менә шушы ихлас йөрәктән шушындый күңел җылысын биреп эшләгән изге эшләр, инде изге Рамазан айы шулай бит әҗер саваплары булсын, егетләребезгә җиңүне якынайту өчен файдасы булсын. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт. Алга таба Айрат Фәтхуллин актив волонтерларга машина белән һәр даим юлда булып, хәрбиләргә гуманитар ярдәмне тапшырып кайтучы курку белмәс егетләргә район башлыгының хәрби часть командирыннан килгән рәхмәт хатларын тапшырды. Аннары исә Теләче һәм Саба районнары әзерләгән гуманитар йөк белән бу көнне 5 машина юлга кузгалды. Бу егетләрнең йөрер юллары һәр вакыт хәерле булсын.
Теләши районы халкы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы егетләребезгә булышу өчен үзләренең көчләреннән килгәннең барында эшлиләр. Әйтик, шушы максаттан Иске Җырый авылы мәдәният йортында гармунчы булсын ярың дип исемләнгән хәйрия концерты оештырылды. Билгеле бер бәя куелып үткәрелмәсә дә, чараны карарга килгән һәр авыл кешесе булдыра алганча үзеннән акчалата хәер калдырды. Чарадан алдагы хәбәребез. Теләши районының иң оста гармончылары катнашында әлеге концертлар инде узган ел ук башланган. Барлыгы 13 авылда куелган. Хәйрия чарасын оештыру башында Рафик Билалов һәм Газинур Гыйльмуллин тора. Менә шундый фикер килде безнең уйга. Шул сөйләшеп утырганда җегетләр белән, шулай гармончылар белән әйтәгәйдә җегетләр шушы СВОга әзрәк кенә ярдәм итү йөзеннән берәр концерт оештырып булмасмы дигән идек. Бу бик зур безнең нигә килеп кирип китте бу. Күп авылларда концертлар куйдык хәзер. Бүгенге көндә менә Муса Җәлил Җырый авыл советында куеп ятабыз. Шуңа күрә концертлар бик матур бара. Барсына да СВОга ярдәм итәсе килә, бар кешенең дә күп клублар тулы килә бүгенге көндә. Мәҗлесләр бик матур бара. Шулай Газинур белән бергәләп гармония җыелып торганда җегетләр белән шул уеннан гына китте инде чыгып. Әйдәгә концерт куеп алырга дидек тә, Газинур күтәреп алды. Шул Газинур күтәреп алганнан İkinci şekilde tutunduk. Davay, bir kiyatlarga. Rapoyu alıp, biraz boşu yüzünlendik. Konsertte gelgендeydi. Konsertini bir yaratı verirler. Biz şimdi akşa yapıyoruz. Şimdi halk bize akşasını salıp şunda boşu yüzünden bir yaratıp bağlıdır. Konserte de bunlar. Акчасы да күп җыела. Акчасы да күп җыела. Рәхмәт кешегә якын итеп, шайтып хөрмәт итеп. Иске Җырый мәдәният йортында узган концертта баянда ялгыз уйнаучыларны да, ансамбльләр белән чыгыш ясаучыларны да, башка уен коралларын көйләүчеләрне дә, өлкән һәм яшь гармончыларны да, җыр, моң, бию чыгышларын да күрергә мөмкин иде. Олы Мишәдән Нурмөхәммәд Насыйбуллин, районның танылган шәхси эшмәкәре Илдар Фазылҗанов, Баландыштан Габдулла Захидуллин, Үзәктән Рамил Касыймов, Тәмте Мәтәскәдән республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Рафис Минхаҗев, Әмир Әскәров, Айрат Имамиев Иске Җырыйдан, Газинур Гыйльмуллин Үзәктән һәм Шәткә авылыннан Айсаф Айбулат исемле ике улы белән Рафил Мөхәммәдхановлар һәм башка оста сәнгать әһелләре бер сәхнәгә чыкты. Кечкенәдән мәктәп, авыл мәдәният йорты сәхнәсендә скетчлар күрсәтеп үскән Газинур әфәнде гармонда уйнап кына калмыйча, тамашачылар хозурына үзенең шаян биюләрен дә бүләк итте. Тамашачы аның чыгышын аеруча яратып кабул итте.
Концертта үзләренең иң матур җырлары белән районның җырчы сандугачлары озак еллар дәвамында авыл, район һәм республика сәхнәләрен тоткан. Югары Кибәхуҗа авылыннан Фәрит Мәхмүтов, Олы Мишәдән Фәрит Имамиев, шагыйрә һәм җырчы Сирина Гатиятовларның чыгышлары алкышларга күмелде. Ә инде күрше районнардан, Казан шәһәреннән килгән кунаклар, җырчылар Рәсим Низамиев, Айдар Фәтхетдинов, Татарстанның атказанган артисты, виртуоз баянчы Ринат Вәлиев бу матур кичәне тагы да күтәрде. Ринат Вәлиев улы Ибрахимны да алып килгән иде. Шын мәгънәсендә гармончылар бәйрәменә әверелгән бу матур чараны шигъри тәлгәшләргә төреп, юморга баетып, Иске Җөри авылы мәдәният йорты директоры, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Рауил Насыйбуллин алып барды. Хәйрия концертын тамаша кылырга килгән халыкны да биетте гармончылар. Концертны ахырына кадәр караган Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин сәхнәгә күтәрелеп, үз эшчәннәргә әлеге истәлекле гамәлләре өчен ихлас рәхмәтен җиткерде. Бу бит инде чын йөрәктән, ихлас йөрәктән эшләнелә торган эш. Моны мәҗбүриләп кушып эшләтеп булмый. Без моны аңлыйбыз. Барысы да җиңү өчен икәнен аңлыйбыз. Шуңа күрә иң мөһиме безнең бүген махсус хәрби операциядә булган егетләребезгә менә шушында ярдәм булсын дип килгән тамашачыларга шушы егетләрне, кызларны, үзебезнең егетләребезне инде поддержать итеп шулай бит шушы тамашаны карарга килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Бары тик бер теләк, аяз күкләр, әлбәттә егетләребез быелгысы ел инде җиңү елы булып, безнең арага исән-сау гаиләләренә әйләнеп кайтып, шушындый менә матур чараларда алар белән очрашырга насыйп булсын. Ахырдан Айрат Фәтхуллин район башлыгының һәм хәрби частьтан килгән рәхмәт хатларын ияләренә тапшырды. 13 авылда узган хәйрия концертларыннан барлыгы 230 мең сум күләмендә акча җыелган. Ул район үзәгендә урнашкан ярдәм янәшә штабына сугышта катнашучы егетләргә кирәк-ярак алу өчен тапшырылган. Бердәмлек тау күчерә ди халык мәкале. Тыл көчле булганда сугышны җиңәрдәй көч тагын да арта. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Саба урта мәктәбендә мәдәниятләр калейдоскопы дигән исем астында 7нче тапкыр республика туган тел фестивале үткәрелде. Традициягә әйләнгән әлеге фестиваль быел да эчтәлекле һәм яңалыкларга бай булды. Мәдәниятләр калейдоскопы шактый еллар районыбызда үткәрелү дәверендә төрле милләт вәкилләрен берләштерүче халыклар бердәмлегенең матур мисалы булган чара булып тора. Фестивальдә Казан Федераль университетында белем алучы чит ил студентлары, районыбыз балалар бакчаларыннан, мәктәпләрдән укучылар һәм укытучылар катнашты. Балалар бакчалары коллективлары төрле республикаларда яшәүче милләтләрнең гореф-гадәтләрен, милли кием үрнәкләрен, аш-суларын чагылдырган бай күргәзмә әзерләгән иде. Фестивальдә катнашучыларны Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалетдинов сәламләде. Шулай ук төрле илләрнең консуллары да фестивальдә катнашып чыгышлар ясадылар. Аннары сәхнәгә чит илләрдән килеп данлыклы Казан Федераль университетында белем алучы студентлар күтәрелеп, үзләренең һөнәрләрен күрсәттеләр. Каракалпакстан Республикасыннан килгән Маманбек Ширниязов Казан Федераль университетының магистратурасында 2нче курста укый. Ул төрле телләрдә шигырьләр укыды. Шул исәптән бөек шагыйребез Габдулла Тукайның Ана дагасы шигырендә татар телендә яңгыратты. Маманбек исә үзенең киләчәген Татарстанда күрә. Безнең аш-суларыбызны, мәдәниятебезне бик ярата. Татар аш-суларыннан менә эчпәчмак. Самый вкусный это мне нравится кыстыбый, который у меня есть тетя татарка, которая, когда я еду к ней домой, она мне всегда готовит татарские блюда кыстыбый. После учебы я собираюсь учиться. Сейчас я магистратура, после учебы магистратуры хочу учиться в аспирантуру, тоже Казанский федеральный университет. Хочу продолжить свою профессию, свою специальность, я хочу быть пробом своего специалиста. Собираюсь остаться здесь, если будет у меня возможность, если принять меня на работу в университете. Безнең укучыларыбыз да сынатмадылар.
Оникс мәгариф үзәгеннән Анастасия Печникова татар халкының герой шагыйре Муса Жәлилнең вәхшәт шигырен рус телендә яңгыратты. Гомумән, район мәгариф бүлеге тарафыннан фестиваль тиешле дәрәҗәдә үтсен өчен бик зур күләмле эш башкарылган. Без бүген чыннан да 7-нче тапкыр районыбызда республика күләмендә туган телләр фестивале дип атыйбыз инде аны калейдоскоп культура дигән зур фестиваль үткәрәбез. Әлеге чарабызда безнең Казан федераль университетының студентлары, читтән килеп укучы студентлар, шулай ук Казан федераль университетының преподавательләре катнаша. Әлеге чарада безнең барлык мәктәпләребез айрым интерактив площадкаларда төрле илләрне тәкъдим итеп, мастер-класслар әзерләп, әлеге студентларны һәм үзебезнең район укучыларын, Кушетира район укучыларын һәм укытучыларын әзерләнеп, көтеп, үзләренең чараларын тәкъдим иттеләр. Студентлар безнең бу әлеге чарага бик яратып киләләр, яңалары да бар, елдагыча килә торганнары да бар, үзләренең шулай ук мастер-классларын әзерләп килгән чит студентлары да бар бүгенге чарабызда. Аннары Мәдәниятләр калейдоскопы фестиваленең икенче өлеше башланды. Мәктәпнең һәр почмагында, кабинетында бик үзенчәлекле мәйданчыклар эшләде бу көнне. Районыбыз мәктәпләре төрле милләтләрнең гореф-гадәтләрен, фольклор уеннарын, сәнгатен кунакларга күрсәттеләр. Тематик мастер-класслар тәкъдим иттеләр. Мәсәлән, Мишән төп мәктәбе Мисыр дәүләтен гәүдәләндерде. Ничә төрле Египет ясалган, символлар ясалган шулай бит. Безнең Египет телендә дә бер пожалуй дигән сүзләр бар. Тактада бөтен алан сугышлары, хәтта безнең менә Нефтетипе корон булып киенгән укытучылар кыстырабасы менә монда. Укытучылар шулай мастер-класс үткәрергә әзерләнделәр. Алар инде бриллиантлар ясаталар, пирамидалар ясаталар, агач каләсеннән төшерәләр шул Египет узорларын. Менә безгә бик кызыклы булды бу үзебезгә дә. Аннары кунаклар үзләре дә мастер-класслар үткәрделәр. Мастер-классларда үзләре туып үскән илнең мәдәнияте, истәлекле урыннары, туган телләре турында сөйләделәр. 21 февраль халыкара туган тел көне. Күп милләтле илебезнең көче, матурлыгы да һәр халыкның үз туган теленә, мәдәниятенә булган ихтирамлы карашында, башка милләтләргә булган хөрмәтендә Мәдәниятләр калейдоскопы фестивале дә шуны раслады. Православие динен тотучылар май чабу, ягъни Масленица бәйрәмен быел иртә билгеләп үтте. Аны уздыру вакыты Пасха олы ураза белән бәйле. Һәм ул ел сайын күчеп килә. Быел Пасха 12 апрельдә үткәрелә, май чабу бәйрәме исә аның белән бәйле рәвештә февраль уртасына ук туры килде. Бер атна дәвамында христиан динендәгеләр бик матур, җырлы биюле, тәмле, биленле, кыймаклы бәйрәмдә күңел ачты. Әлеге милли гореф-гадәт Теләче районының Ачы авылында да зурлап оештырылды. Май чабу, Масленица кышны озату һәм язны каршылау дигәнне аңлата. Бөек ураза алдыннан үткәрелүче бу матур чара үзенә бар халыкны, туганнарны, дусларны, авылдашларны җыеп очраштыра, аралаштыра, күңел ачтыра. Теләче районы Ачы авылында клуб каршында бәйрәм рухын тудыручы күңелле күргәзмә җәелдерелгән иде. Бәйрәм кунаклары өчен самаварда чәй кайнады, табаларда кыймак беләннәр пеште, казанда бәйрәм боткасы кайнады. Күңел ачарга килгән олысы кешесе барлык тәм-томнан авыз итте. Берсеннән-берсе кызыклы уеннарда көч сынашты. Вот так гостья появилась! И чего ты разозлилась? Я не гостья, я хозяйка. Все зовут меня Зимушкой. Эх ты, Зимушка, зима! Все дороги замела! Все дороги, все пути! Не проехать, не пройти! Масленицу мы тут провожаем! Значит, и тебе, зима, конец! Весна на пороге. Нет, в каком смысле конец? Мое время, моя власть. Никуда я не уйду. Завью, замету и пургу на вас позову. Ты напрасно не сердись. Лучше с нами веселись. Бәйрәмгә килүчеләрне Теләче районы башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хамидуллин, Теләче авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Раил Мараков һәм Теләче авылының Покров чиркәве иерее Алексей Отакай Павлов тәбрик итте. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Добрый день, уважаемые жители Тюльчинского сельского поселения, уважаемые жители села Ачи, уважаемые гости, друзья. Разрешите вас поздравить от имени главы Тюльчинского муниципального района
районного совета и исполнительного комитета Тюачинского района и от себя лично со светлым праздником Масленицей. Масленичная неделя – это время добрых дел и заботы о родных. Пусть этот день приносит вам радость, веселье, мира и добра. Знаете, вспомнил один древний очень текст, очень древний. Он еще в первых веках христианства был написан. И там Христа сравнивали с птицей Феникс, которая сгорала и снова рождалась. Вот понимаете, наше солнце, оно снова рождается. Ну, как символ мы сжигаем вот эту замечательную масленицу. Жалко, конечно, ее жечь. Не знаю, как мы уж ее жечь будем. Ну, видимо, как-то будем. И снова идет жизнь. Понимаете, жизнь должна победить. Bütün kişi rəxətlənib qışqı saf havada көңіл açtı, jırladı, biyidi. Bolalar tau buludan faydalanıb zaman şanalarında şuup oynadı. Qışның кетер вақты якынлашканын сиздирip, яз кызы да кунакка келди. Май шабуны бәйрәм итүнең соңгы көнен кичерешү дип атыйлар. Бу көнне кешеләр бер-берсен кичерүне сораганнар, гафу үтенгәннәр, кич белән салам тутырып эшләнгән карашкы курчакны яндырганнар. Көлен уңыш мул булсын дип басуга сипкәннәр. Ашыда да май шабуга багышланган кышны узату бәйрәме традицион рәвештә әзерләнгән карашкыны яндыру белән төгәлләнде. Гори ясно, чтобы не погасло, чтобы все метели разом улетели. Май шабу бәйрәмен Ашы авыл клубы мөдире Лилия Рахматуллина оештырды. Әлеге чара районда яшәүче барлык милләт һәм дин вәкилләрен берләштерде. Христиан динен тотучылар Олы Уразага 23 февральдә кереште. Елларыбыз имин, табыннарыбыз мул булсын. Нинди генә милләт белән бергә яшәүгә карамастан, үзара тату гомер кичерергә язсын. Спорт яңалыклары турында. Собарена спорт мәктәбендә Әфганстанда интернациональ бурычларын үтәгәндә һәм башка кайнар нукталарда, шулай ук махсус хәрби операциядә һәлак булган якташларыбыз истәлегенә яшьләр арасында волейбол турниры үткәрелде. Берничә ел дәвамында үткәрелүче әлеге турнирны яшь-үсмерләр көтеп алалар. Бер-берсе белән аралашалар, волейбол уйнау осталыкларын арттыралар. Әфганчылар, хәрби хәрәкәтләр ветераннары белән очрашу да күңелләргә ватанпәрвәрлек рухы өсти. Ярышларны ачу тантанасында Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закиржанов, район яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Азат Гатиятуллин, Сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасының Саба бүлеге җитәкчесе Айрат Садыков, районның волейбол федерациясе җитәкчесе Әфганчы Фәнис Вәлиев, Әфганстан һәм башка конфликтлардагы сугыш инвалидлары иҗтимагый оешмасының Саба бүлеге җитәкчесе Илшат Әхмәтшин, төрле елларда хәрби хәрәкәтләрдә булган ветераннар катнашты. Üçüncü yılda biz başladık indi. Anda katlaşkan yigitlerge bugün 50 yaştan artık kızlaş bundaların balalar diyen balalar daja diyen. Şu fırsattan faydalanıp rahmetli teskile bu yarışını uyuşturda yardım etken için, bir güzel yardım etken için rayon administrasyasına bu sabah arena istekçilerine şu Чыгыш ясаучылар илләргә тынычлык, уенда катнашучыларга уңышлар теләделәр. Арабыздан киткән батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алар хөрмәтенә һәйкәлгә чәчәкләр куйдылар. Бу елгы турнирда 12 команда катнашты һәм уеннар 2 мәйданчыкта барды. Иң беренче булып Сатыш Мишән, Симит Шикше командалары очрашты һәм Мишән Шикше командалары беренче җиңүләрен яуладылар. Хөкемдарлар да турнирның оештырылуына, уенчыларның әзерлегенә югары бәя бирделәр. Ondan yıl artık ütkərəbiz. Turnirdə bir qeybətliklər var. Komandalar güçlü, yıldan yılğa komandalar qeybətlərdə. Yaxşıрақ oynay başlayırlar. Уже görünüb tura, мастерство var qaybır yigitlərdə. Favoritlar görünüb tura indi alır. Buna Yılbat komandası da qeybət bizim hazır Musikile yigitlər. Şunlardan yigitlər, Timuşevda da bir qeybət yigitlər var. Hər bir komandada yigitlər qeybət, но
фаворит кем була икәнен әйтеп булмый точно. Көне буе дәвам иткән турнирда иң көчлеләр ачыкланды. Шикши командасы 3нче урынны яулады. Юлбат егетләре былтыр 3нче урында булсалар, быел 2нче урынга күтәрелделәр. Шәмәрдән волейболчылары 2нче ел рәттән 1нче урынны яулап кубокка лаек булдылар. Узган шимбәдә Теләшенең Батыр спорт комплексында хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына, Теләше муниципаль районы торгызылуга 35 ел тулуга багышланган кышкы спорт бәйрәме узды. Спорт чарасында авыл җирлекләре, район күләмендә эшләүче оешма коллективлары катнашты. Аларны Теләше муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин сәламләде. Шунда ук ул Теләшедә гомер итүче яшь гаилә Сабировлар гаиләсенә Татарстан Республикасы яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы нигезендә социаль түләү алуга сертификат тапшырды. Яшь гаилә бу сертификат ярдәмендә Теләшенең үзләренә шаган урыныннан йорт сатып ала алачак. Россия һәм Татарстан гимннарын тыңлаганнан соң спорт уеннарына старт бирелде. Авыл җирлекләренең барысыннан да оешмалардан ир-ат һәм хатын-кызлар командалары куелган иде. Алар 9 спорт төрендә көч сынаштылар. Чаңга, аркан тарту, өстәл теннисы, бадминтон, кул көрәше, таяк тартышу, гер күтәрү, суда йөзү, шахмат уеннары эшче спортчыларны бер-берсенә көндәш тәйтте, берләштерде дә. Район башлыгы үзе дә ярышларда бик теләп катнашты. Һәр төрдә хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында җиңүчеләр, призлы урын алучылар билгеләнде. Гомум команда зачетында 3нче урынны Искежери авыл җирлеге, 2нче урынны Боландыш авыл җирлеге яулады. Ә инде абсолют җиңүче булып Олан командасы танылды. Узып баручы көннәр шундый яңалыклар алып килгән иде. Һәр яңа көн яңа вакыйгалар кыры. Тапшыруларыбызны карап, районыбыз тормышы белән танышып барыгыз. Карый алмый калсагыз, социаль челтәрләрдәге битләребездә хәбәрләр белән таныша аласыз. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Эфирыбызны реклама дәвам итәр. Аннан соң җирле бүләк тапшыруында мин сезне көтеп калам.